Бәләкәй чакта мин Казан шәһәрендә җиңү парадын күргәч, киләчәктә Мәскәүгә дә барам дип уйламаган инде. Әлегә Казандагы тантаналы йөрешкә әзерлекне генә күзәтсә, озакламый илнең төп парадын телевизордан түгел, Кызыл мәйданда карыячак. Булат Заһретдинов җиңү диктантында катнаша һәм меңнәр арасыннан шундый мөмкинлеккә ирешә. Тест сораулары мин өчен гади булды. Анда танкның исемен язарга кирәк иде һәм шәһәрне белергә кирәк иде. Тарих фәненә хәзерләнгән вакытында мин бөтен әйберне өйрәндем. Шуңа сынатмый да, чөнки диктантны язу кагыйдәләре дәүләт имтиханын хәтерләтә. Өстәлдә бары тик каләм һәм тест биремнәре. Бөек Ватан сугышы тарихына кагылышлы 20 сорауга 45 минут бирелә. Булат исә 100 меңнән артык катнашучы арасында рекорд куя. Биремнәрне 5 минутта эшләп чыга. Җиңү диктантын тарихи хәтер федераль проекты кысаларында Бердәм Россия партиясе уздыра, белеме белән шаккатырган егеткә уңышлар гына теләп калалар. Это вам на парад победы. Җиңү парады илгә һәм тарихка булган мәхәббәтне тагын да көчәйтер ди Булат. Киләчәгендә әлеге фән белән бәйле ул тарих укытучысы булырга хыяллана. Айсун Нигъмәтҗанова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.